Қарт ғалим өзінің бір шәкірті білән қыр бойлап барғанда бір ескі аяқ киіміне тап болалар. Ярақтарақ қырда эшләүче фақир кішінде шәйлеп алалар. Шәкірт оқытушысына бұрылып қарай да елмайып былай дейді: "Әйдә бұл кішіні қызық етейік. Аның аяқ киімін яшіріп қойық. Өзіміз әнә теге ағаш артына қойшып, аның ничек ашуы килуын күзәтербез" дейді. Бізге фақирлерін ашуландырудан түгел, шатландырудан тәм табарға керек дейді ұстаз. Сен бит бай ғаиләдән. Әйдә, аның аяқ киімі ішіне ақша салып қойық. Не боласын, шетке кетіп қарап тұрайық дейді ұстаз. Шәкіртке бұл фикір бик ошый. Ол нәқ оқытушысы әйткәнчә аяқ киім ішіне ақша салып қоя. Аннан ұстазы белән бергә ағаш артына яшеренә. Көп мәдер вакыттан соң эшче киемнәре янына килә. Аяқ киемен кигәндә аның ішендә нидер булуын сизеп, қолын тыгыда кичкенә генә бер төргәк тартып чыгара. Төргәкне ачып җибәрсә, ни күрсен? Анда акча. Икенче аяқ киемен кулына ала, анда да акча. Ул як-ягына каранып, һеч кемне күрмәгәч, кулларын күккә күтәреп, йылы-йылы: "Я Раббым, син минем балаларымны, ауру хатынымны ачлыктан коткардың. Мин сиңа шиксез рәхмәтлемен" дип шөкер итә. Бу хәлне күреп торган шәкертнең күзләре яшьләнә. Остазы көлемсерәп: "Минем тәкъдимем яхшырак булды ахры" дип сорый. Гомеремдә дә онытылмаслык булды бу хәл. Биргән кул алган кулдан ныграк шатланушы дигән сүзләрнең мәгънәсенә төшенә алмый аптыр идем. Менә ниһаять аңладым ди шәкерте. Авыл читендәге кыю халыкның бердән бер су чыганагы була. Бер көнне кыюга чиләкне төшергәч, баулары чиләксез чыга. Икенче чиләкне бәйләп төшерәләр. Анысы да чыкмый. Бау гел буш була. Бу хәлгә бар авыл аптырый. Җене ялагандыр диләр. Үзара киңәшкәннән соң сәбәбен белеп менүсен өчен кыйга берәр кеше төшермәкче булалар. Араларыннан бер ир-ат ризалаша. Ләкин бауны тотып торучылар арасында минем бер туган абыем булырга тиеш дигән шарт куя теге ир. Халык аның бу шартына бик гаҗәпләнә. Тик теге ир үз сүзендә нык тора. Сәфәрдәге абыйсы кайтып җитеп, бауны тотучылар арасына баскач кына кыйга төшә. Бу кеше кыю эчендә маймыл күреп шакката. Чиләкне баудан тешләп үзүче табылуына сөенеп, аны кыйдан чыгарырга була. Әмма бу хакта өстәгеләргә хәбәр биреп тормый. Маймылны башына утырта да, бауны тартыгыз дип кычкыра. Кыйдан сәер җаны ясын чыгуын күреп, халык куркышып, кайсы кая кача башлый. Хәтта бауны тотучылар да читкә сикерә. Бары тик абыйсы гына кала. Ташлап китсә, әнисе кыйга төшеп китеп, халак буласын аңлый ул. Шуңа соңгы кеше белән тырышып, ничек авыр булса да, әнисен үлем кочагына җибәрми. Тормышта дуслар да, танышлар да күп булырга мөмкин. Әмма иң кыйын хәлдәге таянычыбыз бер туганнарыбыз. Дөньяда алардан да кадерлерәк кеше булмас.